Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ания Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Изге бәйрәм 12-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы узды. Борынгы Болгар шәһәре ислам диненең бишеге Идел буе Булгарстанда ислам динен кабул итү көне тантаналы рәвештә билгеләп үтелде. Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев 60 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Кичәдән безнең репортаж. Изге Болгар җыены фестивале барлык дин һәм конфессия вәкилләрен берләштерде. Тарихи вакыйга урыныннан безнең репортаж. 20 меңнән артык кеше борынгы Болгар җиренә бай тарихлы бәйрәмгә агылды. Изге Болгар җыены фестивале Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү белән башланды. Борынгы Болгар шәһәрендә өйлә намазы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләребез, хөрмәтле мөфтиләр, хәзрәтләр. Әйтәсем килә шын күңелдән зур рәхмәтләр. Ул дөресен әйткәндә безнең ихтияр кешебезне дә тасвирлый. Булган халык икәнлегебезне дә тасвирлый. Дистәлегән күренекле мәдәният эшлеклеләре килгән. Сәхнәдән берәүләр мөнәҗәтләр әйтә, икенчеләре тарихны чагылдырган тамаша күрсәтә. Кемдер һәрбер мизгелне фоторәсемгә төшереп калдырырга омтыла. Хәтта рәссам вакыйганы шунда ук рәсемгә төшерә. Күпләрне мондый бәйрәм гаҗәпкә калдыра, бигрәк тә чит ил кунакларын. Я восхищен вообще организацией этот событий. Мин бу вакыйганың оештырылуына, әлеге тарихи вакыйганы билгеләп үтүгә сокланам. Без Россиядә ислам дөньясы, гарәпләр белән мөнәсәбәтләрне дәвам иткән барлык мөселманнарга рәхмәт белдерәбез. Һәм элеккеге кебек бу мөнәсәбәтләр гасырлар буе дәвам итәр дип ышанабыз. Кунаклар өчен көн буе музейлар, кафелар, халык сәнгать кәсепчелеге эшләнмәләре, хәләл һәм сувенир продукциясе белән сәүдә мәйданчыклары эшләде. 1100 ел элек булган кебек үк, ислам, тынычлык һәм игелек тарихында яңа сәхифәне башлау өчен бөтен дөньядан вәкилләр килгән иде. Һәм финал аккорды. Аның өчен оештыручылар махсус тамаша әзерләгән. Ак мәчет йөзләгән төскә күмелеп җимелди. Алия Галиуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Болгар. Татарстан тарихында яңа сәхифә. Казанда яңа җәмигъ мәчетеннән нигез ташы куелу республика мөселманнары өчен зур вакыйга булды. Тантанада Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хоснуллин, Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров, Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов, республика дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Казан саммит 13-нче халыкара икътисади саммиты делегатлары, Россия ислам дөньясы стратегик караш төркеме утырышында катнашучылар, Бөтен Россия дин әһелләре форумы делегатлары, җәмәгатьчелек вәкилләре, башкала халкы катнашты. Җәмигъ мәчете республика мөселманнарын җәлеп итү үзәгенә әйләнергә тиеш. Ул үзенә 10 мең мөселманны кабул итә алачак. Шушы көннәрдә 12-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы узды. Бәйрәм көннәрендә ислам диненә һәр яклап игътибар зур. Биредә утырган һәр кеше үз эшен дугадан башлый. Залда Россиянең 76 төбәгеннән татар дин әһелләре республиканың Төньяк мөселман төбәгенең муллыгы хакында дуга кыла. Ислам дине алып килгән иң әһәмиятле үзгәрешләрдән берсе үз вакытында күрә бик прогрессив, алдангы булган гариф язмасы кабул итү һәм гарәп язмасы аша алдынгы мөселман фикерләү даирәсе керү. Урта гасырлардан бирле киң танылган шагыйрь Калгали Кыса Юсуф әсәре белән татар мөселманнарының язу культурасына башлангыч бирә. Республика илнең күп кенә төбәкләре өчен үрнәк булып, әлегечә нәтиҗәле булып тора. Һәм эш тупланган байлыкларда түгел, ә гореф-гадәтләрдә һәм мәдәнияттә.
Президент страны Владимир Владимирович Путин не раз отмечал достойный вклад мусульман. Ил президенты Владимир Владимирович Путин мусульманнарның җәмгыятьтә милләтара тынычлыкны һәм татулыкны ныгытуга, мәдәни күптөрлелекне саклап калуга, илебезнең өстенлекле мәнфәгатьләрен яклауга керткән лаеклы өлешен берничә тапкыр билгеләп үтте. Казан басмалары бөтен дөнья буенча югары бәйләнгән. Казан басма Коръәннең мусульман дөньясында беренче басма мусхаф. Аңа кадәр Коръән әлбәттә Европада һәм Петербургта басылып чыккан булса да, ләкин Казан басма Расул Усманияга туры килә торган беренче басылган ислам дөньясында беренче басылган Коръән булып санала. Башка ислам илләрендә Коръән 100 елдан соң гына басыла башлый. Казан басма бөтен дөнья буйлап тарала. Шуңа бәйле рәвештә Рөстәм Миңнеханов Казанны мусульман дөньясында беренче басма Коръән шәһәре дип танырга тәкъдим итте. Һәм дини форумда катнашучылар бүген бу инициативны хуплады. 1100 элек Болгарда ата-бабаларыбыз дәүләт дәрәҗәсендә динне кабул иттеләр. Бу бәйрәм Татарстанга, татарларның бәйрәме түгел, бу бөтен Россия халкының, мусульманнарының бәйрәме. Форумда якын киләчәккә максатлар билгеләнде. Яшьләр белән эшләү төп максатларның берсе. Сәхнәдә чыгыш ясаган балаларга 1803 елда чыгарылган Коръән репликалар китабы тапшырылды. Искәндәр Гыймалдинов, Булат Шакиев, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. 5 көн дәвамында Кәрим Тинчурин сәхнәсендә композитор Эльмир Низамовның Кара Пулат операсы куелды. 7 елдан соң музыкаль әсәр сәхнәгә кайтты һәм ул ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлана. Кара Пулат операсы Татарстанның мәдәни тормышында зур вакыйга гына булып калмыйча, ислам динен кабул итүгә багышланган чараларга килгән чит ил кунакларына татар тарихы, музыкасы, әдәбияты белән танышуга мөмкинлек тудыра. Легендар шагыйребез Ринат Харис иҗат иткән Кара Пулат операсының яңартылып куелуы театрыбыз, шәһәребез һәм республикабыз өчен күптән көтелгән вакыйга. Мондый әсәрләребезнең яшәве, сәхнә репертуарыннан төшмәве бүгенге көн шартларында халкыбызның рухи үсеше өчен бик әһәмиятле. Бу әсәр безнең татар халкының борын-борынгыдан килгән зирәклеге, гакыллыгы турында һәм патриотлыгы турында. Ул үзенең хан кызын берничектә чит җирләргә кол итеп җибәрәсе килми һәм шуның өчен хәтта янырга да риза, янып үләргә дә мөмкин дигән фикер белән язылган әсәр. Мин аның беренче спектаклен карадым һәм гаҗәеп дәрәҗәдә ризалыгым белән өемә кайтып киттем. Шушы көннәрдә Россияны һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, шулай ук Станиславский исемендәге халыкара премия лауреаты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Әлеге тантана ни рәвешле узган, аны котларга кемнәр килгән? Безнең киләсе язмада. Кичә юбилярга багышланып бастырылган яңа китапны тәкъдим итүдән башланды. Аның белән китапның авторлары Санкт-Петербург шәһәреннән театр тәнкыйтьчесе Марина Дмитриевская һәм Камал театрының әдәби бүлек мөдире Гөлшат Фәттахова таныштырды. Китап «Сүнгән йолдызлар» спектакле репетициясен язудан башлана, беренче укудан башлап премьерага кадәр. Китап Бикшәнтәев уйлый, Бикшәнтәев репетиция ясый, Бикшәнтәев турында сөйлиләр дигән бүлекләрдән тора. Бәйрәмне күпләр дулкынланып көтеп ала. Бигрәк тә юбилярның әнисе, шул ук вакытта коллегасы, тормыш укытучысы Найля ханым Гараева куану, горурлану хисләре кичерә. Күңелем бик тула. Ана кешегә инде ул әлбәттә бик зур бәхет. Мин үзем инде шушы 80-гә җитеп, улымның 60 яшын күрү, ул үзе бер зур шатлык бит инде. Аннары иң зур шатлык әлбәттә аның үз максатына ирешү. Халыкка хезмәт итү, милләтне саклау, шушы театрга турлыклы булуы, менә иң зур бәхет. Әле күз алдында әтисе Рафкат абый Бикшәнтәев Казан театр училищесында безне укытканда 4 яшьлек Фәритне безнең дәрескә алып килгән иде.
Ул почмакта шыпырт кына безнең актерлык осталыгы дәресен тыңлап утырды. Менә шул вакытта инде аңа театрга мәхәббәт сеңгән дип сүзен башлады Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗанова. Bizim bugün big zor bayram, tamaşa salonları görünüp tора. Kimlerini gene görmüşsün, en bizning tanılgan sanatkarlar. Qaydan gına yok mesela. Оренбурдан, Мирхайдар Фейзи театрынан келген режиссер Абдуллаев, Әлмәт театрынан, Водан. Фәрит Бикшәнтаевның bir әңгәмә вакытында әйткәне бар иде. Әле узган гасырда, демәк инде каядыр 90-нчы елларда ул театрга килеп эшли башлагач, Марсель Сәлимҗанов аңа менә шушы Мәхмәт Галәүнең Мөхәҗирләр әсәрен укырга бирә. Ул аңа бик ошый. Ләкин ул әйтә, мин ул вакытта әле бу зур әсәргә тотынырга әзер түгел идем, ләкин ул һаман минем уемда, башымда, акылымда, йөрәгемдә йөрде ди. Һәм менә ниһаять ул үзе дә шул инсценировка эшендә катнашып, Илтизар Мөхәммәдвәлиев белән бергәләп алар шушындый сәхнә вариантын эшләделәр. Бу безнең тарихыбыз һәм бу бик катлаулы проза әсәрен менә шушылай сәхнәгә кую алымы аның үзенең тагын да талантын исбатлады. Татарстан театрларының барысы өчен дә бүген бәйрәм, зур юбилей. Чөнки алар Фәрит Бикшәнтаев белән күбесе һәр вакыт иҗади берлектә. Ул күп кенә театрларга барып, Башкортстанда да, Татарстанда да спектакльләр куя. Һәм алар, әйтергә кирәк, бик зур уңышка ия. Гадәт бар бит инде, тәмле сый ул торт була һәр бер туган көндә бездә аңа торт әзерләдек, матур котлау әзерләдек. Шул котлауларны кабул итеп бетергәч, шәмнәрен сүндергәндә ул булай ди. Теләк бер генә инде әлеге труппа белән һәм сезнең белән бергә озын еллар сәламәт булып эшләргә, яшәргә язсын ди. Иң беренче курста ул легендар үлмәс зәңгәршәлгә кертте безне бөтенебезне иң беренче рәттә малайларны кашкыннар сәхнәсендә. Шунда Ринат Абитаҗетдинов ат карагын уйнайды. Һәм төртеп алып, арадан чакырып алып, менә ди сиңа охшаган бер малай бар ди, синең яшәгән охшаган ди. Шул ди синең бүген ди ат тәгәрмәшең булыр ди. Аллага шөкер, театрның Фәриде бар. Бу бик мөһим. Бүгенге көндә әйбәт режиссер табу ул бик авыр. Европейского масштаба. Шуңа күрә мин Фәридне бик яратам. Ул минем бит кичкенә вакытта, ул бик бәләкәй вакытта бер-ике спектакльдә минем малайны да уйнады. Шуңа күрә ул минем малай. Бик итәгатьле кеше, бик тәртипле кеше. Режиссерлык таланты бик сирәк кешегә бирелә. 60лап актер була театрда. Режиссер берәү генә. Шуңа күрә дә бөтен татар халкы, сәнгать дөньясы аны бик хөрмәт итә. Әмма ул бик тыйнак кеше, зурдан кубып юбилей үткәрми, хәтта файдагы аңа багышланган күргәзмәне дә кирәкми дип саный. Минем өчен зур бүләк тамашачыма яңа спектакль күрсәтү ди ул. Һәм шуңа да үзенең кабатланмас режиссер алымнары ярдәмендә куелган спектакль белән дәвам итте юбилей кичәсе. Алия Галиуллина, Таһир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Икенче ел рәттән Татарстан башкаласында шәхси хәйрия эшләр ярдәме белән Россиянең барлык төбәкләреннән сәләтле балалар җыела. Эш этаптан торган фестиваль конкурс көндәлеген хәбәрчебез Мөршидә Җиһан әзерләде. Балачак конкурсы 2021 елда Туган авылым милли комплексы белән берлектә Игелек янәшә хәйрия фонды тарафыннан гамәлгә куелды. Проект гражданлык җәмгыятен үстерүгә Россия президенты грантлары конкурсында катнашып грант отты һәм быел тагын да кулачлырак. Чит төбәк шәһәрләрдән килүчеләр өчен кунакханәгә урнаштырылуда, ашау өченүдә оештыручылар үз өстенә алган. У нас в этом году особенно большое количество заявок. Балачак халыкара фестивальнең әле тарихи язалагына башлады. Шуңа да карамастан 650дән артык гариза кабул иттек. Видео чыгышларын карап, 400 баланы икенче турга сайлап алдык. Казанда фестиваль конкурс 3 көн уза. Кичә бүген финалга узучыларны ачыкладык. Моннан тыш балалар өчен экскурсиялар оештырдык. Сделали им красивые, хорошие экскурсии. Казан каласының истәлекле урыннары белән танышканнан соң балалар уен тамашасында катнашты. Күтәренке кәеф өләшүчеләр үз эшенең осталары. Балалар чыршу килеп кызыклы уеннарда катнашты, хәтта куян да биеде бәйрәмдә. Мы приехали с танцами юность. Без Алабугадан юность ансамбле белән килдек. Бик ошады, әлбәттә, бераз дулкынландык.
очень все понравилось. Миңа монда барысы да ошады. Бик яхшы каршы алдылар. Конкурста шәп. Чакырсалар, тагын килергә исәп бар. Балалар уен белән мавыккан арада өлкәннәр Даун синдромы куелган җәмгыятьтә кояшлы балалар дип йөртелүчеләрнең сәләтен ачу остаханәсендә фикер алышты. Балачак фестиваль конкурсының төп үзенчәлеге анда сәламәтлеге шикле балалар да катнаша ала. Педагог, психологлар фикеренчә, дәваланмый торган авыру уңышка ирешү өчен этәргеч булырга мөмкин. Ник Вуйчич, Диана Гурская кебек шәхесләр авыруны җиңеп танылу алды. Остаханәнең махсус кунагы да белгечләр фикере белән килешеп, үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Знаю, что для детей... Сәламәтлеге шикле балалар өчен сәхнә ул үзенчәлекле кеше белән үзенә тартып торучы, шатлык хисе уятучы мәйданчык. Алар өчен сәхнәгә чыгып үзләрен күрсәтү, дәвалану алымы. Кеше алдында чыгыш ясаган сайын алар үз-үзләренә ныграк ышана башлый. Толчок к здоровью, толчок к развитию таких детей. Бу мезгилдә алардан да бәхетле, алардан да яшәүгә гашык кеше юк. Балалар өчен сәхнәдә чыгыш ясау әкияти могҗизага тиң. Могҗиза әзерләргә балалар язмышына битараф булмаган өлкәннәр ярдәм итә. Зал вставал, хлопал, потому что ребята... Шул кадәр күңелгә үтеп керде, ДЦП диагнозлы балаларның җырлаулары, биюләре шаккатырды. Искиткеч чыгышлар булды. Моны оештырган Ярдәм янәшә фонды җитәкчесенә бик зур рәхмәтләремне җиткерәм. Аягүрә басып алкышладык. Залда утырган бер генә кеше дә битараф калмады. Мин дә үземнең улым белән килдем. Аякка да баса алмый, сөйләшмәячәк дип куелган диагнозлы балалар сәхнәдә ут уйната. Карагыз әле бу Красноярский егетләренә. Һәр бала үзенчә сәләтле. Балачак конкурсы барышында аларга бәя биргән жюри әгъзалары моңа кат-кат инанды. Главная ценность этого проекта, что это проект без границ. Бу проектның асылы чиксезлектә. Хәзер бит җәмгыятьтә аерым бер кысалар белән шикләнмәгән мөхитне табу үсеш алган. Әлеге фестивальдә дә балаларга аерып катгый таләпләр юк. Теләсә нинди сәнгать төрендә, жанрда чыгыш ясый алалар. Яшь шикләнмәгән. Шулай ук сәламәт бала белән тумыштан чире булучыларны да аермыйбыз. Аларны сәламәтлеге шикле балалар дип атау гадәткә кергән, әмма алар сәхнәдә барысы да бер тигез. Без аларны үсендерергә тырышабыз. Үсендерү өчен дә шартлар бар. Әнә шулай остазлар балаларга вокал буенча мастер-класслар үткәрде. Моннан тыш Әлфия Абзалова үзәгендә дә балалар ел дәвамында шөгыльләнә ала дип белдерде фестивальнең жюри әгъзасы Зөлфия Абзалова Нигъмәтҗанова. Шул хәтлек күп талантлы балалар, субханалла. Мин бик шатмын. Шушындый конкурс, фестиваль бик кирәк балалар өчен. Шул ук ОВЗ балаларга үзен жәлләттереп түгел. Конкурс ул жәлләү түгел. Беләсезме, алар тырышалар. Мин дә кеше, мин дә булдырам. Булдырам дип килүчеләр арасында балалар филармониясе дә бар. Минем исемем Әминә, фамилиям Муртазина. Бу минем дустым Аделина һәм Мәдинә. Без бүген җырларга килдек. Гармун алыйк әле дускай, гармун уйнатыйк әле. Әминә дуслары белән яшь чактагы көй-моңнарын кайтарса, Варвара Черняк ватанпәрвәрлек темасын сайлаган. Начинается Родина с окошей горящих вдали. Барда җырлый икән дигән тәэсир калмасын. Фестиваль конкурсының номинацияләре төрле. Йөрәктә яралган һәр сүзне энҗедәй күкләргә тезәсең. Бигрәкләр гүзәл син туган тел. Син генә үзәкне үзәсең. Башкарылачак репертуар остазлар ярдәмендә сайлана. Апас районыннан килгән катнашучы Сара Садыйкованың Сибагат Хәким шигыренә язылган җырын үзе сайлаган. Шушы конкурста мин беренче тапкыр катнашам. Жюрилар бик әйбәт, бик каты ачык, безнең белән сөйләштеләр, елмаеп кына карап тордылар. Шулай яңа дуслар табылды, яңа очрашулар булды. Әлеге балалар бәлки киләчәктә язмышларын сәхнә белән дә бәйләмәс, әмма бу тәҗрибә аларга һичшиксез файдага. Зөлфат Хәким дигән динозавр килеп чыкты. 80нче еллардан башлап торып калгансыздыр. Әйе, шулай тормыш үзгәртә, ул вакыт үзгәртә кешеләрне. Менә мондый чараларның
бик кирәклеге турында инде артык сөйләп торасы юк. Балалар өчен бик кирәкле бәйрәмдә катнашкан тагын бер кунакны фестивальнең төп оештыручысы игълан итте. Икебез дә Радик Мөхәррәм улы булу юкка түгел. Фестивальнең иҗатташ дусты Радик Юл Якшин дип таныштырды. Әмма балалар арасында Элвин Грей псевдонимы белән чыгыш ясаучыны танымаучылар юк иде күрәсең. Барысы да кушылып җырларга сәхнәгә чыкты. Мен ислем, өзімні шушы возраста өтінде, әмінде оларға телеп кеткім келе қорқмасқа. Сәхнәгә шығып, барсында шаққаттырырға, щоб кешілер рәхәтләнеп, сезне тыңласыннар, жырласыннар, бейсіннар. Самый главный қорқмасқа. Қорқмасқа, әмінде елмайып, жырларға, берге. Әлбәттә, барлык җырларны да елмаеп җырлап булмый. Кәрим Галиев башкарган пар ат җыры җитди. Казанга килеп җитмей, елмаеп булмый. Бу фестиваль балачак бик масштаблы, бик көчле. Унда биючеләр дә бар фестивальдә. Конферанс, җырлаган балалар да бар. Мин җырлыйм. Әлеге фестивальдә 2 җырны башкардым, 2 кызлар һәм парад. Дөрестән дә фестивальнең географиясе бүгенге шартларны исәпкә алсаң бик киң. Иделдән Енисейгә кадәр 400-дән артык талантлы бала балачак 2нче халыкара вокаль конкурс фестиваленең гала концертында катнашты. Отлично, просто прекрасно. Шәһәр шундый матур, архитектурасы бөтен нәрсә ошады. Конкурста бик масштаблы, гомумән бар да искиткеч. Нравится нам. Вообще, мы просто в восторге. Меня больше впечатлили. Мине монда кешеләрнең юмартлыгы сокландырды. Барысы да кунакчыл, барысы да елмаеп кына тора. Ваши люди просто очень добрые. Һәр шәһәрдә шундый ярдәмчел, мәрхәмәтле кешеләр, матур биналар, чиста урамнар күбрәк булсын иде дип телим. Һичшиксез сагынып искә алырлык конкурсның иң зур бүләге Гран-прига Казаннан Диди Трио коллективы һәм Красноярск өлкәсеннән Двойной заряд дуэты лайык булды. Балачак халыкара вокаль фестиваленең продюсеры Гүзәл Шәфигуллина белдерүенчә, алар башкарган җырларга тиздән клип төшерелә. Мөршидә Җихан, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.